Әссәләмегаләйкем, хөрмәтле туганнар, исән саулармысыз, арулармысыз? Тапшыруыбызны дәвам итәбез Атласи турында. Кечкенә генә мәгълүмат. Һади Атласи шулкадәр бөек галим, шулкадәр күп эшләгән кеше. Аның шәкертләре бик күп. Мәсәлән, мин белгәннәрендә Хаҗиев, Вәли Хаҗиев дигән РСФСРның атказанган укытучысы. Ул Атласиның шәкерте, ул бик күп сөйләде аның турында миңа. Ул бернинди гаепсезгә алына. Ну, әлбәттә, инде гаепне ташлыйлар инде. Теге, менә, мәсәлән, ул бит э, милләтче, яки анда бит пантуркист, анда яки анда бит контрреволюционер. Бик әйбәт, җайлы. Бер гөнаһсызга аны алып китәләр. Менә Атласиның рәсемен карагыз. Менә нинди мәһабәт кеше. Менә шушындый мәһабәт кешене харап итәләр. Менә аның төрмәдә алынган теге төрмәдә алынган менә тикшереп карагыз. Нинди җәзалар күргәндер ул. Менә чагыштырып карагыз. Талантлы кешеләрне юкка чыгару ул махсус рәвештә төптән кемдер тарафыннан уйланган эш микән? Әллә име бер-берсен сату аркасында шулай килеп чыкты микән? Башка халыкларда бар микән шул? Менә уйлап карыйк әле. Әрмәннәрдә әйтик, грузиннарда әйтик. Бардыр, аларда да бардыр, ләкин алар бер-берсен сатмый. Яки яһүдләр, яһүдләр бер-берсе күрше белән име тыныша алмый, ләкин име бер-берсен өскә күтәргәндә, ул аңа яла якмый. Булмаганны әйтми. Шуңа күрә алар акыллы. Шуңа күрә алар бердәм. Менә бердәмлек җитмәү аркасында килгән әйбер бу менә. Котырту менә. Менә шушы име, менә советлар системасы име кешенең име җенен чыгарды, чүлмәктән җенне чыгарды да әйбәт. Менә синең битең дә юк, ә ул анда име э, пар ат җигеп йөри. Әйтик, Дәрдемәнд. Әйтик, анда Ишмуратовлар байлар име, Яушевлар байлар име. Алар бит эшләп алган, алар бит хезмәтче дә тотмаган хәтта. Менә шушы бердәмлек булмау аркасында татар бетәргә мөмкин. Инде безгә дә батыр булырга вакыттыр. Сау калыгыз.